Сәлем дуслар! Бүген без сезнең белән шаян сәгать ясаячакбыз. Моның өчен безгә кагаз квадрат һәм циферблат кирәк булачак. Эшебезне башлап җибәрәбез. Баштан квадратны ике яклап өчпочмак итеп бөклибез. Ачып куябыз һәм бер почмакны уртага таба бөкләп куябыз. Менә шулай. Һәм бу якны тагын бер тапкыр урталай бөклибез. Икенче яктан шулай ук ясыйбыз. Хәзер бу кагазны менә шулай урталай бөкләп куябыз һәм почмакларын уртага таба бөклибез. Кагазны ачып куябыз һәм бөгелгән җирләрен без эчкә кертәбез. Кырыйларын уртага таба бөклибез. Икенче яктан шулай ук. Хәзер бу кырыйларын без менә шулай кырыйларга тырпайтабыз. Ә уртасын ачып куябыз. Кичкенә генә шакмак килеп чыга. Һәм нәкъ менә бу шакмакка без хәзер циферблатны ябыштырып та куячакбыз. Булды. Мотор сәгатебез әзер. Аны без шулай ук кулга да кия алабыз.